Менә бүгенге көндә безнең федераль дәүләт стандартлары нигезендә берничә төрле укыту программалары эшләнгән. Менә башлангыч класслар өчен 4 юнәлештә укыту программасы, 9 класска кадәр булган балалар өчен 5 укыту программасы. Шуның икесендә туган тел дәресе 3 сәгать белән менә башлангыч класста 4-берсендә 3 сәгать белән билгеләнгән. Балалар өчен теге туган телдә укытыла торган программада тагын да күбрәк билгеләнгән. Шуңа күрә без саныйбыз, менә шушы дәресләр алар укыту программасының мәҗбүри рәвештә киленә торган юнәлешендә калырга тиеш, һәм безнең балаларыбыз туган телне тулы күләмдә өйрәнергә тиеш дибез. Ләкин мәҗбүр өлештә дигән сүз ул бөтен балалар да мәҗбүри рәвештә татар телен өйрәнә дигән сүз түгел. Әгәр син шу туган теле дәресендә син рус телен өйрәнәсең килә икән, синең чөнки рус теле туган телең, рус балалары өчен беренче өйрәнегез. Мари теле икән, шушы сәгатьләрдә мари телен өйрәнегез. Безнең бүгенге көндә Татарстанда шушындый юнәлештә эш алып барыла, һәм менә безнең бүгенге көндә укыту программалары шулай көйләнгән. Менә мәсәлән, шушы туган тел дәресләрендә безнең 69% балаларыбыз татар телен өйрәнә, 30% рус телен өйрәнә, анда 2% мари, удмурт, чуваш телләрен өйрәнә. Мәктәп системасының безнең бүгенге көндә шушы телләрне шулай өйрәтергә мөмкинчелеге бар. Безнең бар китапларыбыз, безнең бар укытучыларыбыз, безнең бар мәктәп система мөмкинчелеге. Әлбәттә, әрмән телен, анда Азербайҗан телен, анда башка телләрне өйрәнү мөмкинчелеге мәктәптә бүгенге көнгә юк. Хәтта андый балалар булуга карамастан да. Ләкин закон моны шулай билгели, шулай көйли. Алар өчен башка төрле мөмкинчелекләр тудырырга кирәк. Менә дуслык йорты аркылы, анда ял көндә укыта торган дәресләр аркылы, яки анда без әйтәбез хусус частный мәктәпләр дип, мәсәлән, менә иврит телендә өйрәнүче безнең мәктәп бар. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.